Камал театрында бүген Башмагым мюзиклы қойыла. Элек Башмагым үзекләре Камал театр оркестра концертларында қойылған еді, һәм тамашачылар аларны бик тә яратты. Дөресен әйткәндә, бүген безнең театрыбызда зур бәйрәм. Безнең театрда бүген беренче тапкыр Камал театрында Башмагым музыкаль комедиясе қойыла. Беренчедән бу безнең татар милли классикабыз. Һәм шундый форматта аның сәхнәгә менүе бу бик зур күренеш. 23 ел дәврендә Җәүдәт Фәйзи үзе санаган вакытта инде менә ул санап өлгергән вакытта бөтен СССРга 700 мәртәбә куелган. Шуңа күрә бүгенге заманда да Башмагым спектакленә, әлеге музыкаль комедияга, опереттага име, бүгенге заманда да бик күп театрлар шулай ук кагыла. Чөнки безнең татар халкы өчен гомумән музыкаль, җырлы биюле әсәрләр күбрәк күңелгә хуш килә дип беләм мин. Менә бу әсәр менә хәзерге вакытта кирәк иде, һәм ул нәкъ үз вакытында кирәк булды, һәм без аны куйдык. Бу инде рухны күтәрү максатыннан да дип уйлыйм мин. Монда киемнәрдә, декорациядә бөтен нәрсә шундый буялган, бөтен нәрсә якты. Менә карарга рәхәт. Инде серле әкият шикелле дип әйтим соң инде. Менә мин үзем дә сабый бала шикелле таң калдым. Чынында да бернинди риясыз. Һәм менә шундый күңелдә сабый бала хисле күңел бит инде безнең бала шикелле. Менә инде бүләк көткән шикелле шундый дулкынлану үземдә хис итәм. Сез күпме макияж бүген ясадыгыз артистлар? Вот им сейчас теперь, значит, мальчики, вот у нас сейчас Радик, да, Райхана, главная героиня. А Радика нәрсәсе? Радик, делаем ему более такое высоко бровь, такую, чтобы он был именно вот в роли, такой, не такой обычный, вот, и делаем ему усы. Вот по-своему не просто усы, потому что он усы колет ему, мы делаем тушью. У нас так, что вот если уж делать, то всем. Шундый зур күләмдәге материал белән эшләп чыгып, аны сәхнәгә чыгару белән мин бик горурланам. Хәтта опера театры артистлары белән бер дәрәҗәдә безнең артистлар шушы партитурларны ятлап чыгардылар сәхнәгә. Мондый әсәрләр куелышы ул әлбәттә инде бер әйткән идем, ул кешеләрнең рухын күтәрә. Анда җырлар да, биюләр дә, әлбәттә менә безнең костюмнарыбызга да карасагыз, ул хәтта заманча кебек тоела. Без инде шушы спектакльне әзрәк бүгенге көнгә туры китергә тырыштык. Алла берса, пусть будет так, что зрители просто отпад будет. Да ведь? Дрыс ведь, вот, Алла берса, аминь, да.